Безнең бүгенге тапшыруда Шәрәпҗан башкаруындагы Җәй җитте Җәмилә җыры. Ничек кирәк сезгә моның исеме? Бөтенесе дә бер хәрефкә башлана, җыга. Җәмилә дигән исемне ишеткәнегез бармы? Сезнең якларда бармы ни? Бу бирәк бер образ ул. Әйе шул образ. Менә җәен җидәк җыйганда җиңен җырткан Җәмилә, Җәмилә җаным җылама, җиңеңне җамармын җаным Җәмилә. Бу шундый тизәйткеч бар, шулаймы? Һәм ул җырларда инде образ кебек ул миңа. Инде шунда безнең Ә менә Җәмилә исемен йөрткән кызларны ничек тә булса үртиләр микән? Бит сирәк исем. Мин бер кызны беләм, Җәмилә, менә мин не люблю свое имя дип әйткәне бар. Не люблю. Вот я так долго думала, почему меня родители так назвали. Менә белмим ни, менә Мәскәүдә яшәүче кыз. Менә мин искә төште, мин Сәләттә булганда 2008 елда Җәмилә исемле кыз бар иде. Менә урысча яңгырый Җәмилә. Җәмилә. Әйе, дигән Җәмилә. Ләкин ничек нәкъ менә Җәмилә исемле кызларга мөрәҗәгать итәләр? Мин мәсәлән ничек алсу түгел микән ул? Яисә Я Лилия? Камилә түгел җә. Я Камилә. Я Камилә. Ничек нәкъ менә Җәмиләләр Җәйгә бик сирәк исем бит ул. Күп кешенең җанын әрнетмәсен дигән фикердә. Безнең якларда вообще ишеткәнем юк, Җәмилә. Җәмилә бездә бер Бер кыз бар. шундый матур җыр бар, Җәмилә. Җәмилә, Җәмилә. Шунда бип китә торган без. Ә менә шушы ике Җәмилә арасында чагыштырсак, сез кайсысына өстенлек бирәсез? Шәрәпҗан башкаруындагы Җәмиләгәме әллә менә? Юк,